Килеп җиттек, әфәндем. Яхшы. Димәк, ул монда. Гафу итегез, әфәнде. Кем ул? Аңладым, әфәнде. Гафу итегез. Ул мондамы? Аңламадым. Аны аңларга авыр. Аңлатырга тагын да авыррак. Бәлки сезгә чәй яки кахва китерергәдер? Мәхәббәт. Сезнең белән бар да яхшымы? Мин аның адында шакта бер минут итмимәрәм. Һәр эшен, һәр бер төшен бер күземнән үткәрәм. Моңлы булса мин дә моңлы, шат икән ул мин дә шат. Мин аның алдында шакта җимеле хәсрәттән азат.
Мин сизгән идем. Бер гашыйкның сүзләре.